Хәерле көн, хөрмәтле тамашачы. Хәерле көн, кичке утлар халыкара кызлар. Мин сезне бүгенге ачык эштә күрүемә бик шат. Безнең бу паркның яртысы гына бөтен кеше дә сыя да алмады инде. Бик зур рәхмәт сезгә килүегезгә. Бүген безнең дәреснең темасы татар халык җырлары. Без татар халык җырларының лирик жанрда булган җырларга тукталырга булдык. Озын көй, салмак көй һәм кыска көй. Сүз белән генә сөйләп бетереп булмый бу безнең байлыгыбыз турында. Без аны сезгә, хөрмәтле тамашачы, җырлап күрсәтәчәкбез. Басыгыз. Без бу безнең беренче җырыбыз озын көй, Кара урман. Башлап җырлый Рәфәкать Ситдиков. Зур рәхмәт сезгә. Утырыгыз. Зур итеп урындык чыгарга. Менә хөрмәтле тамашачы, менә бу лирик жанрда булган татар халык көйләре. Озын көй, салмак көй. Салмак көйне без нинди җырда башладык әле? Салмак көйне? Урман аша. Бу безнең борынгыдан борынгыдан килгән җырыбыз. Моны без безнең галимнәр, музыка белгечләре салмак жанрына кертә. Салмак. Чыннан да салмак бит. Озын көйләрчәндә кайда кабан размер көе үзгәрми, салмак кына бара да бара. Һәм өченче җырыбыз соңгы елларда барлыкка килгән җыр. Без үскәндә ишеткәнем булмаган иде. Казык каядыр алып, эшкәртеп, урманнарга керде. Моны керәшен халкы әйтә инде. Бу безнең җыр ди, татар халкы әйтә. Без бездә җырларга хокуклы моны ди, матур җыр чынлап та. Шулай бит? Менә без лирик жанрдагы озын салма кыска көйләргә үрнәк күрсәттек. Инде үрнәк. Мәсьәлә дә түгел бу үрнәк. Менә бүгенге дәресне мин тагын бер салмак көйне өйрәнү мөмкинчелекләрен ачарга телим. Ул ничек булып чыгар, тамашачы үзе нәтиҗә, нәтиҗә ясап, әйтер үзенең фикерен. Без бүген Рәйхан дигән җырны, без инде аны әзрәк җырлый башладык. Ул безнең эш дәверендә, эш процессында. Менә бу Рәйхан бик тә матур җыр безнең татар халкы борыннан-борыннан җырлый. Аны Рәшит Ваһаповлар да җырлады, аны Илһам Шакиров та җырлады. Рәйхан төрки халыкларда ул үсемлек дип әйтәләр инде, ул русча әйткәндә ул үсемлекнең исеме базилик, тәмле хуш исле ди. Ә безнең татар, безнең татар илдәге мин ул төрки халыкларда башка куялар, кеше исемен дә куялар. Чөнки Рәйхан бар хатын-кыз исемле, бар ирләр исемле. Рәйхана дигән исем бар әле безгә, А хәрефе өстиләр дә, монысы сәйфе хатын-кызларга гына бирелә торган исем. Һәм шул ук чыгый Рәйхан дигән хатын-кыз исемнәре дә. Әйдәгез, бүген шуны утырган җирдә өйрәнү процессы матур гына иттереп җырлап карыйк. Мин сезне килеп чыкмаган җирләрендә туктатырмын, төзәтербез, ярармы? Игътибарлы утырабыз. Башладык. Әйдәгез, җибәрик. Ару гына килеп чыкты. Бу кайбер җирләрендә әзрәк кенә татарча җирләре дә бар иде. Бәләкәй генә юкка чыга тавышлар. Хәзер инде менә миңа иң ошаган җире сезнең камера алдында җыела алуыгыз. Фикерегезне әйтә алуыгыз, җырлый алуыгыз. Ә нәрсәсе дип килеп җитмәде нәрсә? Ә ирләр безнең түгәрәгрәк иттереп, күкрәктә җырлыйлар. Нисаптагы вот несоответствие. Рейхан. Дигән үзегезнең сакланма. И. Юк, юк, берегез сез бишегез бишчә җырлыйсыз. Тыңлагыз берегезне. Рей, эй, дигән. И. Юк, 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 басып карагыз әле. Баланс юк, бер тавышлар арасында баланс юк. Төрлечә килеп чыга. Рейхан. Авыз тутырып, зур иттереп. И. Рейхан. Ага, хәзер астан, астан каера. Р, р. Әйдә, р генә. Киттек. Э, э. Э, әйдә. Ничек булды тон түгел? Әнә, әйдә, и. Хәзер, хәзер Рөфия астан каерды. Юк. Әйдә, и. Р, р, э, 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 ө, дип ө әйтәбез. Ө, ө, өстән. Ө, ә, әйдә. Ө, ә, әйдә. Рәй, киттек. Тыңлагыз, тыңлагыз, җырлагыз инде. Беребезгә беребез салмышып. Әйдә, и. Рәйхан, Рәйхан. Хәзер күтәрсез. Әйме? Ике тапкыр Рәйхан, Рәйхан. Ирләрнең Рәйхан исемен кемнәр куйганны сез әйтәсез. Рәйхан дип куй. Рәйхан дип куй. Әйдәле, ике ир басты. Рәйхан. Сез алга таба әйтәсез. Ә ике тапкыр Рәйхан һәм аларны тотыштырасыз. Киттек. Тыңлагыз кызларны үзегезне. Киттек. Җиде кеше бергә. И. Рәйхан, Рәйхан, кемнәр куйган? Субханаллахи вә мәләкут. Менә бу ычкындык дигән сүз инде каушый башладыгызмы? Бер нәрсә дә каушарга кирәк. Сине күреп кем туйган? Әйтегез, Рәйхан исеме куш. Рәйхан исеме куш. Аннары алар әйтә, кемнәр куйган әле? Сине күреп кем туйган? Вот сезнең кайчандыр булган Рәйхан исемле бик якын дустыгыз, яки туганыгыз. Ничә көн качактыгыз? Әйдә еще раз. Рәйхан ике тапкыр Рәйхан. Аннары тыңлагыз буламы? Читкә китмәгез, китерегез. Киттек. Рәй. Әйдә ирләр. Рәйхан исеме кемнәр куйган? Гөлфия апа нишләп җырлады? Әйе, әйтеп тора бит сиңа. Синең Әйткәчтен. Әйтмә, син әйтмә. Безнең белән бул, безнең белән китмә, әллә кайларга. Еще тагын бер тапкыр. Рәй! Рәйхан, Рәйхан, кемнәр куйган? Сине күреп кем туйган? Кем туйган? Рәйхан. Менә бу ничәлек булды? Ничәлек билгесе куярга була? Юк инде, үзегезне алай кимсетсәгез. Бишне угатасызлар. Ну, ну, четыре, твердо четвертый есть. Плюс кирәк түгел безгә. Дүрт. Хәзер утырыгыз, егет, молодцы, утырыгыз. Хәзер икенче тавышка әйдәгез. Басты. Рәйхан. Икенче тавышка басты. Баритоннар. Рәйхан. Рәйхан. Син әҗәне култык астына кереп басма. Яратасың. Әйбәт, әйбәт иҗатчы. Рәйхан киттек. Рәйхан. Әйдәгез әле. Рәй. Ирләр дәвам итә, шулай бит? Әйдә. Бергә хәзер. Рәйван, әҗибе җирдә уйнаймы? Матур иттереп, давай, әйдә. Рәй, әйдә, и. Рәйван нишләп кенә Менә бу безнең гүчир. Сине дисегез килә. Сине кү, си авазы, күдә дә шул ук аваз. Бер үк нота. Килә. Сине, килә. Сине Сез әзер бүтән милләт, бүтән милләт хатыннары шашырмады. Юк, безнең татарлар алай җырламый. Син бердәнбер бик матур исем син, син исемең килешкән сиңа. Ничек җырламый нишләп? Әйтегез әле. Тыңлап белегезне. Вот менә болай итеп тартыгыз. Вот шундый матур стол булсын. Әйдә, и. Мин болай җырламас идем, мин болай әйтер идем. Бер генә җирдә торыр идем. Без ульны түбәнне болай итеп танцуете. Гопак танцуете. Гопак нынче не в моде. Да. Кем авазын А авазына дип сузарга кирәк күкрәктә. Әйдә. Давай, давай, тырышыгыз барыгыз да. Тавышны яшермичә. И. Кем, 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 кем туйга? Сез бит вот такие, вот весомые женщины. Сезнең тавыш та шундый булырга тиеш. Хәтта тавышы түгел, әйдә. Күкрәк тавышы, әйдәгез. Матур итеп тыңлап бер-берегезне. Хәзер Гөлдәния, Гөлдәния сеңлекәш, бу якка чыгып баса. Нишләп сеңлекәш, ул миннән бер яшькә олырак. Хәзер тыңлыйбыз Гөлдәнияне моннан, моннан тыңлыйбыз. Алсуны моннан тыңлыйбыз. Зөлфия апа. Давайте. Тоже төрлечә килеп чыга. Сез менә ничә кисәк монда? Сигез кисәк, әйе. Сигезегез сигезчәдә. Әйе, бер кеше шикелле. Күкрәктә Бик әйбәт буладыр, әйе. Әзинең җәмәгате сугышаны. Кем туйган диде дә, Рәйхан диде. Әйдәле, Симилә апа. Бер сугыш белән, бер сугыш белән кызлар алмагыз. Раз җитмәгән икән, аны сиздермичә керергә ярый. Сиздермичә генә кереп була, курка. Бер кем дә сизмәскә тиеш синең сугыш алганыңны. Ал син аларга җитмәгән икән, аларга кирәк. Алмасаң әйбәт. Ике так. Ган миңа ошамый, карагыз. Кем туй әйбәт, ган башлыйсыз. Дөрес әйтәмме? Утырып торыгыз, егетләр. Дөрес әйтәмме, кызлар? Сез тыңлап утырасызмы? Дөрес, дөрес. Йырлагыз, кызлар, дигән Хәния апа. Йырлагыз, кызлар. Йырлагыз, авызыгызны йоммагыз. Бергә чакта йырлап калыйк. Һаман бергә булмабыз дип җырлыйлар нишләп кызлар. Йырлагыз диләр алар шулай бит, җырлагыз димиләр. Көтәмез. Киттек әйдә. Тыныгыз бер тапкыр. Көн туйган рәйхан. Әле миңа мин сезгә ирләрне җырлатып менә өч көйне җырлатып күрсәтәм. Ничек җырларга икән, тыңлагыз әле. Гаепле булса әйтәсез, тигез булмаса бар, тыңлап торыгыз әйбәтләп кирәк. Көн, өч ир-ат. Утыр, утыр, утыр. Кирәк, көн, би. Бергә башлагыз. Сез бит, мин бит сезне тренерга күрсәтәм. Менә болар булдыра бит. Ә сез булдырмыйсыз. Әйдәгез, булдырып, и. Арумы? Өченче сорт не брак. Өченче сортта түгел, әле икенче мал дип әйтәләр. Еще раз. Докажите, докажите. Молодец, Фәрит абый, әйдә. Йөзеңне ач әле. Иптәш, якташ, бар ә шулай, бар. Җылы йөз, җылы йөз белән җылыйбыз. Нәрсә аңладың, Гөлдән якташ? Дүртлегә булды бу. Әйдә, хәзер сез дүртле плюсын попробуем. Тыңламыйсыз сез. Шунда гына җитешмәүчән. Була язлады. Менә, менә ирләр күрсәткәч, хатын-кызның күңеле була, шуңамы? Әйбәт булып чыкты бит. Менә, әйдәгез әле ирләр дә шуны хәзер, өч ир һәм сез. Тыңлагыз бер-берегезне. Чынлап та. Әйдә, и. Әйдә. Әйбәт ярам. Әйдә, әйдә. Әйдә. Сез дә җырлаша аласыз, матур җырлаша. Әйдә. Кем, юк, кем туй, кем туй, кем туй. Хатын-кызлар гына җырлый. Әйдә, и. Партиясен саткан кешеләр кем була? Ә? Бар. Мактый макталарны мактый торгач, без дә шулайча җырлый хәзер диләр. Күрдегезме? Сезнең тавышны җырлап тора. Юк, монда бастырмый, утырдырмый, монда кулак кирәк. Кем, кем, туй үскәннәргә. Әйдә, килешегез. И. Юк, кемне тыңлагыз? Тыңлагыз бер-берегезне. И. Юк. Рәттән позицияне алыгыз. Юк, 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 өскә. Через Ö. И. Үзегез генә минсез. Мин чыгып та күрсәттем сезгә. Әйдә, үзегез генә. И. Дөрес, дөрес, әйдә. Кем туй, кем туй. Егетләр. Кем туйган Кечкенә генә. Нинди алмыйсыз, тыңлый алмыйсыз бер-берегезне. Әз генә ни килеп чыга. Не настроенность килеп чыга. Бер-берегезне тыңламау. Әйдә, и. Идеал түгел барыбер. Туй тарасына сез яңадан үзегезнеке. Только сезнең пакеты урып алармы? И. Әйдә, өстәге сез хәзер сез тагы кабатлагыз, әйдә. И. Сез бик куркып, куркырга ярамый. Сездә бу, бу, бу Рәйханның көе сездә. Бу очракта көе түгел билгеле, бу очракта бу дополнениесе. Бу барыбер сез сопрано, сез яктырак булырга тиеш тавышы. Кем, кем, туй, туй. Башта боларны җырлап, әзер торыгыз. Кем туйган райхан? Карагыз. Ей, ей, ей дип дүрт тапкыр ишеттем. Бу бишәү. Кыска и хәрефен бергә әйтмәдегез. Ничә кеше тыңла, ишетеп булмый мин санам сезгә. Әйдә. Туй. Уй. Әйдә, и. Кем туйган Рәйхан райхан? вообще чиста түгел. Нәҗиба уйнап күрсәтә шул партия. Тыңлагыз. Фәния пауза генә. Кем туйган райхан? Яхшы. Әйдә. Кем туйган райхан? Өченче. Кем туйган райхан? Менә өч кешене җырлаттым. Өч кешенең тавышы өччә билгеле, тавыш тавыш чыгаруы. Хәзер мин сезгә әйтер идем, тыңлагыз барыгыз да Фәния ханым. Фәния ханым да бар монда. Гомер буе тарих укыткан, әллә нинди лауреаты, әллә нинди конкурслар лауреаты. Давай, тапшырыйк әле аңа. Аны тыңлабрак җырласын да. Тыңлагыз һәм нәкъ шул чәпергә. Шулай итмичә булмый. Һәр партиядә бер концерт нәрсә була, шулай? Әйдә, и. Кем туйган Туй уже не чиста. Кем туй, кем туй. Курыкмыйча. И. Кем туйган райхан? Кем туй ладно, ә Рәйхан авазы, Рәйхан авазы бөтенләй чиста түгел. Так үзең генә яңадан җырла. Кем туйган райхан? Сезнең задача нәкъ шуның җырла, бу аны чыгарып үсеп китәргә түгел. Давайте тыңлагыз. Син көчлерәк җырла, Фәния. Әйдә, и. Кем туйган райхан? Икенче раз. Кем нәйгә и. Кем туйган райхан? Кем туй. Әзер торыгыз, егетләр, икенче куплетка басыгыз. Икенче куплетка басыгыз дип. Әйдә. Кем. И. Кем туйган райхан? Егетләр, сез әйттегез. Бер дип әйттегез. Кайсыгыз шулай эшләде? Тыңлагыз. Мин әйтте бит, кем әйтте аңа ишарә. Хәзер сез кысыгыз. Әйдә. Тыңлагыз. И. Кем туйган райхан? Шунысы да барып чыкмый, барып чыгар, бу җыр яшәргә сәләтле җыр. Бу сезгә ошап тора, бу сезгә килешеп тора. Билгеле монда салмак көй булса да, бу озын көйләр белән тартыша торган көй, шулай бит? Ну, моны үлчәү гомумән бик тигез бара. Без аны әзрәк ферматлар куйгаладык. Бу без моны кертәбез инде салмак көйләр рәтенә. Лирик жанрдагы салмак көйләр. Бүгенге дәресне шушылай иттереп тәмам итәбез. Тыңлаучыга зур рәхмәт һәм җырлаучыларга зур рәхмәт. Үзегезгә.